Хәерле кич, эфирда Татарстан хәбәрләре программасы, студияда Фәнис Камал. Бүгінгі яңалықтар белән танышканчы ТАССРның 100 еллыгы белән бәйле истәлекле вакыйгаларны барлыйк. 1945 елның бу көнендә Татарстан вәкилләре Ибраһим Мурзин, Виктор Саженов, Александр Сергеев, Нурулла Фазлыев, Павел Фролов һәм Хәлил Хайруллинга Советлар Союзы герое исеме бирелгән. 1967 елда Татар опера һәм балет театрында Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт филармониясе симфоник оркестрының беренче концерты да узган. Анда Бах, Шостакович һәм Прокофьев музыкасы яңгырый. Анда танылган Натан Рахлин дирижерлык иткән. Оркестр 1966 елның октябрендә туплана башлый. 1990 елның 10 апрелендә тора калганда үз файдаларын кайгырту сәбәпле Булатов белән Радыгин КПССның Татарстан өлкә комитеты секретарьлары вазифасыннан азат ителә. Аларның бу начар гамәле турында февраль митингында Фәхретдинов фамилияле эшче хәбәр иткән була. 1992 елның бу көнендә Казан милли мәдәни үзәгендә Владимир Ульяновның һәм 1887 елда Казан университетында студентлар җыенында катнашучыларның сыннары да алып атыла. Хәзер бүгенге яңалыкларны барлыйк, без башлыйбыз. Кытайдан Казанга махсус рейс. В составе груза находится все то, что остро дефицитно на сегодняшний день. Хәзер республика предприятиеләре табибларга коронавирус таралуга каршы көрәшергә ничек ярдәм итәчәк? Бу хакта Вероника Гайнетдинова. Яхшылыкны аңламагач, махсус режимның саклану чараларын көчәйтәләр. Кайбер халык бик ваемсыз бит инде. Шуңа күрә, чтобы ваемсызлар әзрәк курыксыннар. Бүген үз изоляция режимын бузучылар белән нинди эш алып барыла? Бу хакта Алия Хайретдинова. Башта каска, биттә маска, эшлибез. Кимәгән очракта эшчеләргә штрафлар салына. Төзелеш объектларындагы вазгыять белән Рәмзилә Гафиятуллина танышып кайтты. Лимон гына коткара алмый. Вируска каршы алар ярдәм итмиләр. Вирус йоктырмас өчен ниләр эшләргә кирәклеген бүген табиблар тагын бер кат искәртте. Аларны Гөлназ Сайфетдинова тыңлады. Татарстанда узган тәүлектә коронавирустан бер кеше дәваланып өенә җибәрелгән. Шулай итеп, саугучылар саны республикабызда 11-гә җитте. Бәхеткә яңа чираклар әлегә теркәлмәгән. Ә менә Россия күләмендә вирус йоктыручылар саны узган тәүлектә 1786 кешегә арта. Гомумән алганда, илдә авыручылар саны 11917 булды, 94 кеше үлә, саугучылар саны 795. Бүген коронавируска каршы туры буенча республика штабының чираттагы утырышы да үтте. Аннан берничә яңалыкта бар. Беренчедән, үз изоляция режимын катгый үтәргә тиешле авырулар исемлеген расладылар. Алар шикәр тын юлы авырулары, кан әйләнеше бозылу, яман шиш, лейкоз һәм башка чирләр бар. Икенчедән, иртәгәдән башлап һәм санитар эпидемиологик хәл яхшырганчы зиратларга керү тыела. Мәрхүмне соңгы юлга затканда 20 кешедән артык җыелырга ярамый. Киләсе атнадан мобиль элемтә хезмәте күрсәтүче салоннарда да эш башланырга мөмкин. Дөрес, моның өчен аларның аерым ишеге булу һәм Роспотребнадзор таләпләренә җавап бирү шарт. Дүшәмбедән, ягъни 13 апрельдән күп функцияле үзәкләр халыктан гаризаларда кабул итүне туктата. Электрон рәвештә башкарып булмый торган хезмәтләр генә искәрмә була ала. Ә менә сәүдә күңел ачу үзәкләре, базарлар әле ачылмый. Казанга бүген Кытайдан махсус рейс очып килде. Бу самолет республика өчен пандемия вакытында иң зур ихтыяҗ китереп чыгарган медицина битлекләре һәм аларны ясау өчен җиһазлар алып кайтты. Әлеге заказны Татнефть оешмасы президент Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча үти. Самолетны Вероника Гайнетдинова каршы алды. Әнә ул, күктә Ан-124. Дөньяда иң зур йөк күтәрүче самолет. Казанга Кытайның Тяньцзин шәһәреннән кайтып барышы. Бортында 6 миллион дәнә медицина битлекләре. Авыруларны күчереп йөртү өчен махсус җайланмалар. Иң мөһиме, кыска вакыт эчендә астаклагыч костюм һәм респираторлар җитештерергә мөмкинлек бирә торган җиһаз. Әлеге рейсны Казанга кайтартуны Татнефть президент Рөстәм Миңнеханов йөкләмәсе буенча оештырган. Битекләр тегүчен җиһаз моннан турыдан-туры сәнәгать предприятиеләренә озатыла. Аның бер өлешен Түбәнкама нефтехим сатып алган. Шу рәвешле предприятие Полиматизда битлекләр тегү күләмен арттырырга җыена. Республика предприятиеләре ясаган битлекләрне хастаханә, ашыгыч ярдәм хезмәтләре һәм пандемия вакытында эшен дәвам итә торган оешмаларга тартачаклар. Әмма яңа җиһаз ярдәмендә кием салым битлекне Азнакай, Түбәнкама һәм Казанда тегә башлаячаклар.
Татнефть организовала выпуск. Татнефть үзе булдыра алган мөмкинлекләрне файдаланып, саклану киемнәрен җитештерүне җайга салдылар. Республиканың күпчелек район шәһәрләрендә чыгарыла башлады инде. После прохождения в ускоренном порядке таможняның барлык таләпләрен тизләтелгән рәвештә узганнан соң без алып кайткан техник җиһазларны җитештерү урыннарына җибәрәчәкбез. Димәк, якын арада битлекләр җитештерү җайга салына. Тулайма алганда аена 15 миллион дәнә битлек чыгарга җыйналар. Шулай итеп, республикада саклау чаралары белән кытлык булмаячак. Сәнәгать министры сүзләренчә, алга таба Татарстан битлекләрне башка төбәкләргә дә җибәрә алачак. Вероника Ганединова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Урамнарда халык, юлларда машиналар көннән-көн күбәя. Республика штабының кайнар линиясенә ни өчен үз изоляция режимы үтәлми дип шалтыратучылар да артканы. Бүген Рөстәм Миннеханов урамнарда йөрүчеләрне тикшерүне көчәйтергә буйырган. Өйдә утыру режимы турында Алия Хайретдинова дәвам итә. Юлларда саклану чараларының җитди булуына инанасыгыз килә икән, менә бу бөкләргә генә игътибар итәргә кирәк. Шәһәргә керү юлында да, чыгу юлында да бер үк хәл. Бөкләрнең очы-кырые күренми. Туктамаган, тикшермәгән машина калмый. Йөртү турындагы таныклыктан бигрәк шәһәргә керергә, чыгарга рөхсәт бирә торган белешмәне яки СМС аша килгән кодны сорыйлар. Алары юк икән, кире боралар. Сакта торучылар штраф та салырга мөмкин. Кая барасыз куда? Әйгә. Кайдан? Бакчада. СМС-ны җибәрдегез? Ае. Ну, СМС домой едем до сдачи. По работе, по справке. А, у вас через телефон, да? Режима не ЧС, ничего нету. С какой стати вообще это делают? А вот у меня положено. Бу кешеләрне җәмәгать транспортында тикшерәләр. Автобус шыгрым тулы булмаса да, буш түгел. Монда да закон бузучылар булмады. Күбесенең кулында эшли торган оешмадан биргән белешмә. Әйтерсең, бөтен учреждениеләрдә эшкә чыккан. Кирәк диләр икән, димәк кирәк. Менә бу документлар кирәк булмаса, без өйдән чыкмас идек. Моңарчы гел өйдә утырдык. Чаллыда да шул ук хәл. Монда бүген 40лап патруль эшли. 4 көн эчендә 70-кә якын беркетмә төзелгән. Менә бу егетне дә барган юлыннан кире боралар. В данном случае сейчас у вас ничего нет. Я попрошу вас покинуть площадь и побыстрее вернуться домой. Татарстан урамнарында тикшерүне көчәйтергә, үз изоляция режимын бузучыларны ачыкларга. Бу Рөстәм Миннеханов йөкләмәсе. Карарны ул халык ризасызлык белдерә башлагач кабул итә. Кайнар линиягә мөрәҗәгать итүчеләр урамнарда кешеләр күбәйде дип зарлана. Менә бу кадрлар узган атнада төшерелгән иде. Монысы бүгенгесе. Кешенең өйдә утырмавын шәһәрләрнең үз изоляция индексы да избатлый. Әйдәгез карыйк. Узганында ул күпкә югарырак. Бу атна ахырына 2,9 коэффициентка кала. Безнең кайбер халык бик ваимсыз бит инде. Шуңа күрә, чтобы ваимсызлар әзрәк курыксыннар, иләрендә отырсыннар, кешеләрне заражать итеп җирмәсеннәр. Ауырмасын өчен, чтобы тизрәк производство эшли башласын, сакланса кеше, ауру распространяться итми. Үз изоляция режимын төрле ялган мәгълүмат табыза. Әйтик, бу атна башында ук республикада ачылырга тиешле оешмалар исемлеге таралды, төгәл даталары белән. Әмма Казан Кремле бу исемлекне кире какты. Исемлек тә юк, оешмаларның кайчан ачылачагы да билгеле түгел. Әмма шунысы билгеле, ялган мәгълүмат уйлап табып, аны тараткан өчен 5 елга кадәр иректән дә мәхрүм итеп куярга мөмкиннәр. Алия Хайретдинова, Илшат Аюпов, Рамзил Гарипов, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы. Көндә бәйрәм, көндә туй булмаячак. Татарстанның төнге клуб һәм кальянлы бар хуҗалары бизнесларыннан ничек котылмакчы булалар? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Кырда санитар таләпләрне үтәп, чәчүне вакытында төгәлләү, шәһәрне дезинфекцияләү, авыручылар өчен хастаханәләрдә ятаклар санын арттыру. Бүген президент Әлмәт районына эш сәфәре барышында әнә шундый бурычлар куйды. Пандемия шартларында Әлмәт предприятиесе битлекләр һәм саклану киемнәре дә тегә башлаган. Президент сәфәрен Фәрүзә Мәҗитова күзәтте. Как дела? Как настроение? Как коронавирус? Язның бер көне ел туйдырганга Рөстәм Миннеханов эш сәфәрен кырлардан башлады. Коронавирус шартларында анда санитар таләпләрне үтәү кирәк. Һәр игенченең сәламәтлеге кадерле. Вакытында чәчсәң, уңыш та яхшы була. Вопросы питания, вопросы средств защиты, все есть, все нормально. Какие-нибудь пожелания есть? Кырда да битлектән йөрү шарт, ә битлекләрне Әлмәтнең Алсу оек фабрикасында тегә башлаганнар. 19 тегүче 2000 битлек һәм 250 махсус саклык киеме чыгарган. Президент фабриканың эш юнәлешен үзгәртүен хуплады. Тегү материалларының составы белән дә кызыксынды. Ткань откуда?
Администрация. Бу фабрика битлекләрне һәм махсус киемнәрне волонтерлык оешмаларына бушлай өләшә. Мәрхәмәтле Әлмәт игелек проектлары шәһәр штабына ярдәм итүчеләр рәтендә. Штаб коронавирус килеп чыккач авыр хәлдә калган кешеләргә ярдәм итү йөзеннән оеша. Татнефть ресурс үзәге үз өлешен кертә. Практически пол республики, она благодаря компании «Татнефть» обрабатывается, обеспечивается жизнедеятельность. Но я не говорю уже о других вопросах. Вирус кискенләшкән очракта хастаханәләрдә авыруларга өстәмә урыннар булдыру көн кадагындагы мәсьәләләрнең берсе. Рөстәм Миңнехановка Татнефтьнең медицина-санитар үзәгендә яңа бактериология лабораториясын күрсәттеләр. Монда реанимация бүлегендә яңартканнар. Ясалма сулыш аппаратлары да җитәрлек диләр. Президент табиблар белән онлайн аралашты. Огромное спасибо, что вы позволили это сделать нам в Адмитьевске. Спасибо огромное. Молодцы. А сколько по времени у вас на анализы? В течение какого времени вы результат можете определить? У нас стандартные анализы 6 часов. Президент Әлмәтнең онкология диспансерында радиотерапевтик корпус төзелеше белән танышты. Аны апрель ахырында кулланылышка тапшырырга тиешләр. Хәзер вакытлыча йогышлы авырулардан дәвалану үзәге итеп кулланып торырга исәплиләр. Әлмәтне вирустан саклау өчен күп эш башкарыламында. Көн сайын дезинфекция уздыралар. Аларның эшен Рөстәм Миңнеханов шәхсән килеп күрде. Ишек алларын, кибетләрне, дарухана тукталышларны эшкәртәләр. 60 кеше 3 сменага бөленеп тәүлек буе эшли. 7 техника кулланыла. Фәрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Пандемияга карамастан төзелеш объектларында эше тукталмый, илкүләм проектлар нигезендә сафка бастырылучы корылмаларны вакытында кулланылышка тапшырып буручы тора. Дөрес иминлек чараларын бермә-бер көчәйткәннәр, кагыйдәләрнең ничек үтәлүен Рәмзилә Гафиятуллина тикшереп кайтты. На первом этапе происходит снятие температуры. Пистолет белән каршы алалар, битлек биреп эшкә озаталар. Төзүчеләрдәге чисталык хәзер икмәк пешерүчеләрнекеннән ким түгел. Кулларны гына түгел, аякларны да юып керәсе. Һәрбер этажда менә шушында дезинфицирующий әйберләр кулларны. Күршеңә метр ярымнан да якын килмәскә. Төзелештә каска гына түгел, маска да мәҗбүри. Маска кимәгән очракта эшчеләргә штрафлар салына. Штрафларны без подрядный организацияларга салабыз. Кимендә 100 мең, 150 мең штраф. Бу урында көзен берничә телдә белем бирүче мәктәп сафка басачак. Аны вакытына өлгертү өчен 1000нән артык кеше көч куя. Авыручылар юк, әмма пандемия аркасында эшнең катлаулануын инкар итмиләр. Сложности, как я уже сказал. Материалларны кайтарту буенча авырлык булып алды, әмма үзеклекләр эшне бер атна гына тоткарлады. Хәзер барсы да үз җаена кайтты. Нәҗип Җиһанов урамындагы менә бу мәктәптә яңа уку елына әзер булырга тиеш. Хәзер биредә төзелеш эшләре гөрли. Объект инде яртылаш әзер диярлек, эшкә бизәкләү эшләре генә калып бара. Шит илләргә юлның ябылуы өчен артык кайгырмыйбыз ди җитәкчелек. Кирәкле материалларның барысы да я төзелеш мәйданнарында, я складта. Эшләрнең санын да кыскартмаганнар. Кирү һәм чыгу тәртибендә генә үзгәреш бар. Контролируем вход и выход. Бер юлы күпләп түгел, эшчеләрне берәм-берәм генә үткәрәбез. Җыйнаулашып, төшке аш ашауларда тыела. Яңа мәктәпне августка кадәр өлгертергә җыеналар. Ул 1224 урынга исәпләнгән. Безнең монда бассейн, 25 метрлык бассейн и кичкенә чашы 12,5 метрлык. Демография илкүләм проекты буенча хәзер Татарстанда 22 балалар бакчасы һәм 12 мәктәп төзелеп ята. Өзеклекләр булмаса, объектларның барысында вакытында өлгертергә исәп. Рәмзилә Гафиятуллина, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Безнең ишек алды дип аталган президент программасына кертелгән объектлар ничек яңартылачак, хәзер моны онлайн рәвештә дә күзәтергә мөмкин. Двор Татар сайтында Татарстанның 341 ишек алды проекты кертелгән. Бу әле аларның 5тән 1 генә. Быелга ремонт планы үзгәрми. Рөстәм Миңнеханов һәр ишек алды халык фикеренә таянып яңартылырга тиеш дигән иде. Моның өчен хәзер рәсми сайтка язарга яисә 8800 275 20 20 номеры буенча кайнар линия телефонына шалтыратырга мөмкин. Бүген республиканың төп инфекционистлары вируска каршы туру чараларын кабат искә төшерде. Массаж ясату, лимон, имбирле чәй ичү коткарамы? Терелгәннәрнең канын күчереп салудан файда булачакмы? Кыш көне була торган үпкә ялкынсынуы шул ук коронавирус түгелме? Онлайн элемтәдә Гөлнас Сайфетдинова да булды. Понятно, погода
так и зовет на улицу, но, увы, к сожалению, повторюсь, мы пока находимся на этапе роста заболеваемости. Вирус әлі зур тизлектә таралуын дәвам итә. Шикләү чаралары авыруларның кискен артуына юл куймаска тиеш диләр, әмма аларны үтәү кирәк. Үз изоляцияны сакларга, чыгарга туры килгән икән, кагыйдәләр бар. По приходу домой. Эштән кайтуга киемне алыштырып, кулларны әйбәтләп юарга, аңа өстәп антисептик белән эшкәртү дә комачауламас. Борын юдыртып, вирус инфекциясын юып төшерергә була. Бу грипп ОРВИдан да булыша. Киемне эшкәртеп тору кирәкми, әмма ишек тоткаларын даими дезинфекцияләсәң яхшы. Битлек киергәме юкмы, моңа карата фикерләр һаманда төрле кала. Урамда үзең генә булсаң, кимәсәң дә була, әмма кеше күп урында киергә киңәш итә табиблар һәм ул авызны гына түгел, бурынны да капларга тиеш. 2 сәгать сайын алыштыру кирәк. Вирустан бигрәк ул битне куллар белән кагылудан да саклый диләр. Әмма яшелчә, җиләк җимешне су белән генә юуда җитә. Вируска каршы лимон, имбир кулланып көрәшүгә килгәндә, алар сакламый, организмның каршы туры сәләтен генә күтәрә. Дәвалауда авырып терелгәннәрнең кан плазмасын күчереп салу алымына да каршы килмиләр. Безнең илдә дә башлады бар кулланырга бу технологияны. У шинанда булышырга мөмкин, бигрәк тә кешенең бу коронавирусный инфекция авыр формада үсә. Бүгенгә республикада 2000 кеше медицина күзәтү астында бушлай тестны билгеле бер категорияләргә ясыйлар. Всех лиц с пневмониями. Бу пневмония белән авыручыларга, чит илдән кайтып авыру билгеләре булганнарга, вируслар белән аралашкан кешеләргә, ябык коллективларда эшләүчеләргә тест ясыйбыз. Тагын бер төркем 65 яшьтән узып ОРВИның авыр формалары белән чирләүчеләр, тест ясатырга теләгән башкалар буенча хәзер мәсьәлә хәл ителә. Узган ел ахырында пневмония белән авыручылар күп булды. Бу хәл инде шул вакытта ук башланды дип уйлаучылар да бар. Үткән елда булган пневмония шаркары хәзерге коронавирусовая пневмония юк, шамаган, чөнки кысканы бу пневмония у яхшы дәваланадыр антибиотиклар белән. Июньдә вирус кимесә, күзгә икенче агымы башлануы ихтимал. Халыкның 70% авырып, коллектив иммунитет формалашмыйча, инфекция туктамый дигән фикер бар табибларда. Аннан соң ул гадәти сезонлы авыру булып калачак. Барлык клиник тикшерүләр үткәргәннән соң күзгә вакцина да әзер булырга тиеш. Гөлназ Сайфетдинова, Азат Семигуллин, Яңа Гасыр каналы. Бердәм Россия партиясе коронавирус пандемиясе шартларында эшен туктатып, финанс кыенлыклар белән очрашкан урта һәм кече бизнес вәкилләренә ярдәм күрсәтергә әзер. Бүген бу хакта партиянең төбәк бүлеге сәркатибе Фәрит Мөхәммәтшин Фирханың Бөтен Россия онлайн конференциясендә белдерде. Хәзер бизнес вәкилләренең кыен хәлдән чыгу юлларын күрсәткән төрле тәкъдимнәр дә кабул итәләр. Финанслары сорап федераль үзәккә дә мөрәҗәгать әзерлибез, диде парламент рәисе. 6 апрельдән республика клиник хастаханәсе авыруларны онлайн кабул итә башлады. Бары тик ашыгыч ярдәм кирәк булучылар өчен генә үзгәреш юк. Мөрәҗәгатьләрне шәһәр районнардан да алалар. Хастахана онлайн режимда ничек хезмәт күрсәтүен Илгиз Шакуров күреп кайтты. Моңарчы гөрләп торган хастаханәдә бүген сәер тынлык, күреп тору буенча пациентлар юк, әмма табиблар биредә. Хәзер алар онлайн рәвештә кабул итә. Здравствуйте, я вас хорошо слышу, вы меня хорошо слышите? Бер төймәгә басуда җитә һәм син инде табиб бүлмәсендә. Акушер-гинеколог Диләрә Мусина бүген Лениногорскидан йөкле ханым белән аралаша. Онлайн кабул итүнең артык зур аермасы юк, ди табиб. Пациентның күзенә генә туры карап булмый. Көнгә где-то 20-гә якын консультациялар була. Алар безгә сорауларын бирәләр. Бу платформада шундый возможностьлар бар, безгә анализларны заливать итәләр, тикшеренә протоколларны, без аларны онлайн рәвештә карыйларбыз. Онлайн рәвештә кабул итеп киңәш бирүләр 10 юнәлеш буенча бара. Кардиология, неврология, аритмология һәм башкалар. 4 көн эчендә 500 кешене караганнар инде. Беренче чиратта бу башкаладан ерак районнарда яшәүчеләр. Пациенткаларга уңайлы, потому что кайберләренең акчалары җитешми, кайберләренә ерак барырга, РКБга, Казанга. Беренчедән ничек язылырга мөмкин? Алар район больницаларына мөрәҗәгать итәләр. Табиблар аларны онлайн консультациягә язалар. Һәм без ул онлайн консультацияны оештырып, бергә ике табиб, безнең табиб һәм район табибы бергә авыруга бирәбез заключение. Кабул итүләрне яңа форматта уздыруга табиблар тиз өйрәнгән, пациентлар да аннан канәгать диләр хастаханәдә. Илдәге санитар режим узгач та онлайн киңәшләр бирүне туктатмаска уйлыйлар. Илгиз Шакуров, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Дөньяда коронавирус үтеп кермәгән ил калмады диярлек. Күбесендә изоляция саклап өйдә утыралар. Без бүген Хытай, Америка Кушма Штатлары, Канада, Бөек Британия, Швециядә яшәүче милләттәшләребез белән онлайн аралашып, андагы хәлне үзләреннән белдек.
Мы с мужем приехали сюда в феврале. Без Тайвань шәһәрендә февраль айыннан бирле яшибез. Хәзер хәл тотрыкланды инде. 2 атналык офислар ачыла башлады, рестораннар да эшли. Кешеләр шәһәр эчендә йөри ала. Әмма саклану чараларын Кытайда әле дә күрәләр. Бөтен кеше медицина битлекләреннән йөри. Кулларны да даими юып торабыз. Каягына кирмә, каягына барма, иң беренче эш итеп температураны үлчиләр. Хәзер шир юктыручылар, кибетчеләр арасында, автобус шоферлары арасында һәм врачлар арасында. Врачлар әлбәттә җитми. Врачлар җитми. Хәзер бик шундый кризис. Монда бик күп кеше тестларга бирәләр, ләкин тест бирү өчен 5-6 сәгать чиратта торырга кирәк. Часто в крупных гипермаркетах можно. Ванкуверда зур кибетләрдә чиратлар бар. Ул урамга кадәр сузыла. Бу азык-төлек җитмәүгә бөтенләй бәйле түгел. Киресенчә, кибетләрдә бер үк вакытта берничә кеше генә булырга тиеш. Бик күпләр эшсез калды. Тиешле документларын җыеп тапшырган һәм таләпләр буенча туры килгән андый кешеләргә хөкүмәт пособие түли. Ученые прогнозируют, что пик заболеваемости будет где-то 16-17 апреля. Бездә галимнәр коронавирусның иң таралган вакыты 16-17 апрельдә булырга мөмкин дип фаразлый. Хәл бездә дә катлаулы. Карантин дәвам итә. Өйдән искәрмәләр булганда гына чыгарга мөмкин. Шуларның берсе спорт белән шөгыльләнгән очракта. Урамда күнекмәләр уздыру рөхсәт ителә. Узган ялларда паркларда халык искиткеч күп иде. Кемдер йөгерә, икенчеләр велосипедта йөри. Ләкин халык бер-берсеннән 2 метр ара сакларга тиеш. Вечерам и по выходным можно увидеть толпы людей. Мальме шәһәрендә кичләрен һәм ял көннәрендә урамда төркем очрашуларны очратырга була. Бездә вирус таралганча кадәр ничек яшәсәләр, хәзер дә шулай. Җәмәгать транспортына кешеләр капма-каршы почмакларга утыра. Бу коронавируска бәйле түгел, ә киресенчә Швециядә күптән кергән гадәт кенә. Дөнья мусульманнары бер дугада бүген өйлә намазыннан соң җир шарының барлык мусульманнары бер вакытта дуга кылды. Коронавирус таралмавын сорыйлар. Республиканың диния нәзарәте, мәдрәсә мөгаллимнәре, Коръән укучылар барысы да гомуми гыйбадәткә кушылды. Әлеге тәкъдим белән Казакстан мөфтияте чыккан иде. Мөхтәрәм милләттәшләр, дугада булыйк. Илдәге вазгыятькә бәйле рәвештә Россия һәм Татарстанның халык артисты Равил Шәрәфиев та халыкны дуга кылырга өнди. Ул укыган шигырь бүгенге хәлгә аеруча туры килә сыман. Какшамасын өмет, құдірет керек. Уақыт жетті бізге уянырға. Уақыт ағалә. Құтқар жанымызды. Ярдәм етсін бізге. İnanırға. Барып жетсін еді сена біреуге. Қабыл болсын еді шушыдыған. Башларымны көкке бәрі-бәрі сұрайым сенен. Sorayım sizden. Bu şiiri doğanı bizning iskitkish talantlı şairimiz bütün şiiriyeti ilahi monga uralgan imanlı şairimiz Kadir Simgatullin bundan 28 yıl elek yazgan. Ижада яшәүче 7нче сыйныф укучысы Нияз Шайхетдинов тырышлыгы белән яңа урамнарның берсе Советлар Союзы герое Закир Султанов исемен йөртәчәк. Ул герой турында инша язып, аннары шәһәр башлыгына мөрәҗәгать итә. Удмуртиядәге үз хәбәрчеләребез материалы. Заводта эшләгәнен яздык. Кайчан фронтка киткәнен яздык. Нияз без срока давности исемле бөтен Рәсәй иншалар бәйгесендә катнашырга уйлый. Я решил написать про такого простого парня из небольшой деревни, который совершил такой большой подвиг. Яңаш газетасында эшләгән вакытта статья язган идем аның турында һәм инде күп кенә мәгълүмат туплаган идем. Туганнарында тапкан идем. Бик файдасы булды. Урга районының Әбделмән авылында туып үскән Закир Султанов фронтка 1942 елда үз теләге белән Ижау корал заводыннан китә. Курс дугасындагы бәрелешләрдә катнаша. Варшаваны азат иткәндә лейтенант Султанов 2 сугышчы белән Висла бозын кишеп, дошманның ут нокталарын ачыклап кайтып, укчы ротага юл күрсәтә, 2 танкны сафтан чыгара. Батырлыгы өчен Советлар Союзы герое исеменә лаек була.
Берлинга барып җитә. Шәһәр башлыгына сообщение бердек ВКонтакте социаль җитәләрендә таралыштык. Ул мәктәпкә мин эшкә һәм инде ул миңа 1-2 сәгатьтән соң яза. Әни, миңа бит Олег Николаевич җавап бирде ди, фикеребезне хуплады ди. Без хәтта шаммадык та. 3 дистәдән артык кеше утырган комиссия каршында чыгыш ясарга, сорауларга җавап бирергә, үз тәкъдимен якларга туры килә. Тавышка куелып, бер каршылыксыз кабул ителә. Нияз алга таба эзләнү эшләрен дәвам итәргә тели. Удмуртиядән Назир Нугманов, Фәнзилә Зиядинова, Яңа гасыр каналы. Үз изоляция режимы кертелсә дә, Казанны яшелләндерү дәвам итә. Тиздән урамнарда тупыл, карагай, алмагач һәм миләш агачларын күрергә мөмкин булачак. Башкалада тагын нинди агачлар яфрак ярачагын Раилә Вәлиуллина белде. Масканы киябез, шәткәләрне кулга киябез, һәм эшли башлыйбыз. Дзержинский урамында юкәләрне менә шулай саклану чараларын күреп утырталар. Чөнки эш көтми, агачлар яфрак яра башлаганчы өлгерергә кирәк. Ә үз изоляцияның бу очракта уңай яклары да бар икән. Куркынычрак, эшләргә уңайлырак. Машина, транспорт урамда әзерәк, халык әзерәк, безгә эшләргә җиңелрәк. Юкә бик нәзберек агач шуңа да аны утыртканда ярдәмгә техника килә. Агачларны тракторда махсус менә шушындый кран ярдәмендә күтәрәләр, бар тик шуннан соң гына чокырга урнаштыралар. Бу чыбык со временем үсә, агачка кирергә батырга мөш. Капчык инде көзгә чирәячәк, ә махсус сетка 2 ел дигәндә таркала. Көн дәвамында шундый 42 төп агач утыртасылар. Дзержинский урамының каршы ягында тагын 14 юкә үз чиратын көтә, димәк, Ширек күл буенда тиздән шундый 56 яшь агач шаулаячак. Парк һәм аллеяларда үсентеләр утырту эше бер төрле барса, шәһәр үзәгенең үз үзенчәлеге. Шушындый җир астында кала торган подземный подвеска дип атала инде. Рус телендә. Тамырны шуның белән бәйләп, 3 яктан бер китеп куялар. Беренчедән мотор, икенчедән кышын кар чистартырга комачау итми, чөнки казыклар юк. Өченче һәм төп сәбәп бу җайланма агачның гомерен саклый. Шәһәрдә юкәләр булай да 2 тапкырга азрак яши. Машиналар күп йөрү сәбәпле безнең җир утыра. Тамыр системасы сулыш ала алмый бик. Шуңа күрә агачларның гомере кыскара. Димәк, шәһәр иркен суласын өчен яшелләндерү эше даими барырга тиеш. Инде бу язда Казан урамнарында яңа карагай, тупыл, алмагач, миләш агачлары яфрак ярачак. Раилә Вәлиуллина, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Татар милли үзаңының формулашуында ислам дине роле нинди булганы бездән соң эфирга чыгачак. Татарлар тапшыруында Илдар Хыямов кунаклар белән шул хакта сөйләшә. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Уңышлар сезгә. Хәерле кич исәнмесез, эфирда спорт яңалыклары сезнең белән Илдар Сафиуллин. Дөньяда коронавирус белән килеп туган вәзгыять аркасында күчерелгән ярышлар Россиядә узарга мөмкин. Бу хакта илнең спорт министры Олег Матыцин белдерде. Аның фикеренчә, халыкара федерацияларга ярдәм кирәк булса, бигрәк тә 2021 елдагы Олимпия уеннарына стойла булу турнирларын үткәрүдә Россия булышырга әзер. Спорт федерацияларына тәкъдимнәр җибәрдек. Төрле ярышларны безнең илдә оештыру мөмкинлеге карала, ди спорт министры. Волейболчы егет табибларга ярдәм изеннән хәтта үзенең аяк киемендә сатарга риза. Зенит Казан клубы волейболчысы Эрвин Гапет Олимпия уеннарына сайлап алу турнирында уйнаган кроссовкаларын аукционга чыгарды. Кроссовкалар спортчының автографы белән. Искәртеп узабыз, әлеге спортчы коронавирус белән чирләгән иде. Ул Казанда дәваланып сәламәтләнгәннән соң туган иле Франциягә кайтып китте. Без медицина хезмәткәрләренә ярдәм итәргә телибез, чөнки бу арының нәрсә икәнен яхшы беләм. Кроссовкалар белән хушлашырга әзер. Ул миңа бик кадерле. Мин аларны киеп Олимпия уеннарына сайлап алу турнирының финалында катнаштым һәм җиңдем дип хәбәр итә ул үзенең Instagram битендә. Акчалар Париж һәм Франция хастаханәләренең фондына җибәреләчәк. Лотның башлангыч бәясе 320 евро. Аукционга башка спортчылар да кушылган. Быел Гагарин кубогы өчен ярышлар вакытыннан алда төгәлләнсә дә, хоккейчылар кул кушырып утырмый. Акбарс командасы вәкилләре үзләрен волонтер вазифасы сыйфатында сынап карады. Алар мохтаҗларга кирәк-яраклар һәм азык-төлекләр өләшә. Волонтер булу өчен иң беренче чиратта билгеле бер таләпләрне үтәү шарт. Ярдәм кулы сузарга теләүче хоккейчыларга да волонтер икәнлекне раслаучы белешмә һәм саклану чаралары тапшырдылар. Һәм иң мөһиме күңелдә изге ният булу. Безгә хәзер берләшергә кирәк. Иңне иңгә куеп эшләгәндә без бүгенге көндәге сынауны җиңеп чыгачакбыз.
Альберт Яролин белән бер рәттән Данис Зарипов һәм Кирилл Петров та үзләрен волонтер хезмәтендә сынап карады. Яхшылык эшләдә суга сал, халык белмәсә балык белер дип юкка гына әйтмәгәннәр. Мәрхәмәтлелек, ярдәмчеллек нәкъ менә авыр чакларда сынала да инде. Радуюсь, что в это непростое время... Шундый катлаулы вакытта ярдәм кулы сузарга әзер булган кешеләр бар. Бу куанычлы күренеш. Рәхмәт сезгә. Команда исеменнән ресурслар үзәгенә ягулык салу өчен 100 мең сумга исәпләнгән карта тапшырдылар. Иң мөһиме, мохтаҗ кешеләр ярдәм булуын тойсын һәм киләчәккә өмет барлыкка килсен. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф купе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы шкаф купе алырга теләсәгез, Данил мастерга шалтыратыгыз. Телефон 260-766, Казан, Восстание урамы, 23-нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыштан Бөгелмә Баулы Азнакайда болытлы көн 12 градус жылы. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама Яршалы Алабугада явым-төшемнәр көтелми, температура 13 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида сүрән көн, яңгыр явып үтәчәк, җылылык 12 градус. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта яңгыр көтелә, 9 градус жылы. Көньяк көнбатыштан Болгар буай Чүпрәледә болытлы көн, яңгыр явачак, 6 градус жылы. Чистая Нурлатмада Ширмешәндә болытлы, 12 градуска кадәр жылы була. Алдагы көннәрдә температура түбәнәя. Башкалабыз Казанда болытлы көн, яңгыр явачак, көндез температура 4-6 градус жылы, җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 85%, җирнең магнит кыры тыныч. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашларга кадәр.